Олег Сайдашев исемендәге зур концерт залына Россия, Татарстан әлемнәрен алып чыгалар. Бүген монда тантаналы мөхит хөкем сөрә. Ветераннар, генерал-офицерлар, солдатлар махсус хәрби операция зонасыннан туган якларына кайткан ир-егетләр дә горурлык хисе. Күбесе хәрби формадан тормышын ватанга хезмәткә бәйләгән һәркемне республика рәисе котлады. Сегодня под руководством Верховного Главнокомандующего Владимира Владимировича Путина наследники славного поколения победителей, среди которых немало наших татарстанцев, отважно сражаются за будущее России в ходе специальной военной операции. Уверен, победа будет за нами. Яу кырыннан кайтмаган солдатлар истәлегенә ул 1 минут тынлык игълан итте. Республикада геройларның исемен мәңгеләштерү өчен күп хезмәт куела, диде Рөстәм Миңнеханов. Узган ел Советлар Союзы герое Борис Кузнецовка, генерал-полковник Игорь Грутновка һәйкәл ачылды. Герой Дамир Галимханов укыган мәктәптә истәлек тактасы куелды. Казан танк училищесын тәмамлаган 11 егетнең бронзасын урнаштырдылар. Бу эш дәвам итәчәк, диде республика рәисе. Аннары быелгы мөһим сәяси вакыйгага тукталды. Совсем скоро состоятся важнейшие политические события. Выборы президента страны, Верховного Главнокомандующего вооруженными силами Российской Федерации. Это решение на многие годы вперед определяет судьбу нашего государства. Убежден, многонациональный народ Республики Татарстан сделает правильный выбор во имя процветания России. Биргән антларына тугры калган ир-егетләргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Капитан Зөлкарнаев Илфак Гайнислам улы бүләкләнде. Илфак Зөлкарнаев 2022 елның октябрендә өлешчә мобилизация буенча хәрби бурычын үтәргә китә. Хәзер ул мото укчылар полкында егетләргә психологик ярдәм күрсәтә. СВОга киткәнче Чистайның Ихлас мәчетендә имам булган. Бүген аңа республика алдындагы казанышлары өчен ордены медале тапшырылды. Кешеләрне мотор итеп, юлларын күрсәтеп, чыдамлык сабырларын күрсәтеп, ничектер менә слагнатып, һәрбер кешегә кирәк сүзләрен табып, шулай мотор итеп хезмәт барабыз. Подполковник Люкшин Игорь Юрьевич. Шушы ук бүләкне рәис кулыннан Игорь Люкшин ала. Ул 60 яшендә дә хәрби сафтан. Хәзер СВОда хезмәт итә. 30 ел гомерен кадет мәктәбенә багышлаган. Махсус хәрби операциягә киткәнче балаларга патриотик тәрбия бирә. Я посчитал, что я должен быть вместе со всем народом. Яшемә карамастан чын ир-егет буларак барысы белән бер тигез дәрәҗәдә көрәшергә тиеш дип уйладым. Мин укыткан егетләр дә СВОда иде, кайберләре һәлак булды. Ватанны саклаучылар ул митингта катнашучылар гына түгел, ә илгә ярдәм кирәк чакта гомерләрен аямаучылар. Андрей Сарбаев 90-нчы елларда Казанның танк училищесын тәмамлаган. Махсус хәрби операциядә ел ярым, әлегә кыска вакытлы ялда. Где вот сейчас мы выполняем задачи СВО, 80 лет назад также воевал мой дед. Мин хәзер хезмәт иткән урында нәкъ 80 ел элек бабамнар көрәшкән. Алар шушы җирләрне азат итүдә катнашкан булган. Хәзер әлеге бурычны безнең буын үти. Бүгенге тантанада 17 кеше дәүләт бүләкләренә лаек булды. Батырлык ордены, ватан алдындагы казанышлары орден медале, батырлык өчен медале, фидакар хезмәт өчен медальләре белән бүләкләнделәр. Батырлык орденын махсус хәрби операциядә һәлак булган Айнур Шәрәфиевнең тыл хатыны Гөлчәчәк Шәрәфиевага тапшырдылар. Залда ватанга мәхәббәт белән сугарылган җырлар яңгырый, фойеда күргәзмә эшли. Биредә Беренче Бөтендөнья сугышыннан алып, бүгенге көнгә кадәрге солдатлар кигән хәрби киемнәр, аларның көнкүреш кирәк яраклары тәкъдим ителгән. Инзилә Хөсәенова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.